Исәнмесез, хөрмәтле җыр моңга гашыйк дусларыбыз. Илеш телевидениесе яңа сезгә үзләренең гомер бәйрәмнәрен каршы алучыларны тәбрикләү өчен чын күңелдән котлаулар тапшыруын тәкъдим итә. Зәңгәр экраннар янына якынрак хөрмәтле юбилярыбыз Роберт Фәдис улы Миннигуловны чакырабыз. Бүгенге җылы эчтәлекле котлау хаты тик сезгә атап язылган. Югары Йонны авылында туып үскән. Бүгенге көндә дә туган авылында игелекле, матур гомер кичерүче, кадерле тормыш иптәшем, әтиебез, карт әтиебез, кодабыз Роберт Фәдис улы Миннигуловны ямьле язлар алып килгән 55 яшьлек матур гомер бәйрәме белән ихлас күңелдән котлыйбыз. Ачык йөзле, тормыш сынауларына бирешми торган көчле ихтиярлы, туган җанлы, хөрмәтле кешебезгә иң изге теләкләребезне, йөрәк түребездәге иң саф хисләребезне җиткерәбез. Кадерле әтиебез, сөекле әниебез Ләйсән Мират кызы белән 3 бала, Алиса, Рөстәм, Алияны тәрбияләп үстереп, зур тормыш юлына чыгардылар. Бүгенге көндә зур шатлыкларыгыз, җан атып торган оныкларыгыз үсеп килә. Кадерләребез, безнең күз нурларыбыз, сезнең гаилә һәрвакыт тату, үрнәкле булды. Без сезнең белән һәрвакыт сокланып һәм горурланып яшибез. Киләчәктә ныклы сәламәтлек, гаилә иминлеге, җан тынычлыгы белән тормыштан ям һәм тәм табып, куйган максатларыңа ирешеп, әниебез, кодагыебыз белән пар канатларыгызны кагып, балаларыгызның игелекләрен күреп яшәргә язсын. Сәламәтлек сине ташламасын, гаиләңдә булсын бөтенлек. Без телибез сиңа чын күңелдән озын гомер, бәхет, иминлек. Куанычлар гына алып килсен, юбилеең олы бәйрәмең. Сиңа бүген бүләк итәбез бар яхшылыкларның бәйләмен. Иң изге теләкләр белән әниең Фәния, тормыш иптәшең Ләйсән, кызларың Алиса, Алия, кияүләрең Динар, Илнар, улың Рөстәм, оныкларың Аскар, Данир, Ариана, кодагыларың Руфина, Рәмзилә, кодаларың Илдар, Камил. Хөрмәтле Роберт Фәдис улы Миннигулов, гомер бәйрәмегез, юбилейгыз котлы булсын. Язмыш сезгә язган иң бәхетле мизгелләр сезне әле киләсе гомер елларында куандырсын. Сәламәтлекнең ныклысы, кырыш тае белән, кадерле кешеләрегез белән бердәм булып, көчле рух белән тагын да гомер үрләренең биекләрен яуларга насыйп булсын. Кабатланмый бер мизгеледә, ләкин кәефләреңне төшермә. Сагышланма туган көнеңдә, сагышланма туган көнеңдә. Елларың узса да, күңелең тулса да, шатлыкта үтсен синең бүгенге туган көнең.
булсын күрергә. Шатлыкларга күмелеп яшәсин, алда